bu kitapқа тұтынсақ, Құран-ы Кәримге тұтынсақ, біз екі дүнияда да бәхетлі боламыз. Мына мәселен біз кибетке барабыз да, анда кімдір физика китапларын сатып ала, кімдір нендейдір психология китапларын сатып ала, кімдір нендейдір бизнес нешік құрырға китапларын сатып ала өзіне, шулай бет. Неге? Біз ол китапларда ішінде болған мәғлүмәтні үйреніп, тұрмышқа ашырып, нәрсегедір ирешірге тілейбіз. Шулай бет? Шулай ма? Міне бұл китапны әгер де біз оқып, аңнап, тұрмышқа ашырабыз екен, Аллах Раббыбыз бізге екі дүния бәхетін бере. Чөнки бұл китапта Аллах Тәала бүтін канонларны, бүтін сірлеріні жиып қойды. Һәр бір сөз, һәр бір хәреф ішінде хикмет бар. Һәр бір хәреф ішінде хикмет бар. Әлі қайбір китапларны оқисың, бір битке бір жүмле болса, о, нендей қызықлы жүмле деп, аны аз сызықлайбыз, айма? Қалам білән астынан сызабыз да, айта, о, мен мұны әзірек соңынан тағы бір тапқыр оқырмын да, файда алырмын деп айтабыз. Шулай бет? Бұл китапта һәр бір сөзні түгел, һәр бір хәреф астынан сызық сызып, хикмет алырға бола. Чөнки мұнда бұл китапта һәр бір хәрефтә нендейдір зур мәгънәләр ята. Ләкин бүген Алла бирсә, дөнья тормышы турында бір өлеш укыйбыз. Күрерсез, ни кадәр матур Аллах Субхана ва Тәала безнең белән сөйләшә. Нинди матур җөмләләр белән безгә дәшә. Менә укыр алдыннан мин сезгә сорау бирәм, дөнья тормышын нәрсә белән чагыштырып була? Кунакка килү белән. О, рәхмәт, хикмәтле җавап. Сез нәрсә белән чагыштырасыз? Тоқара тоқ, черно-белый, зебра. Тан ничек чагыштырасыз? Менә яшьләр. Бу дөнья тормышы ничек? Менә без бит монда теге бәрәшкәйләр шикелле үлән ашарга килмәдек. Нәрсә ул? Нинди ул тормыш? Нәрсә ул? Нинди мәгънәсе аның бу тормышның? Яхшы яшәргә. Яхшылык эшләргә. Рәхмәт. Бусы да дөрес. Тагын бармы җаваплар? Машалла. Рәхмәт. Монда дәресләргә җиргән кешеләр. Каф сүрәсенең 45, 46, 47, 48, 49 аятларны укыйбыз. Аллах Субхана ва Тәала әйтә: "Астайзу билlah ва дарим лахум масалал хаятин дуnya." Син аларга дөнья тормышын мисалын китерди. Дөнья тормышын мисалын. Ничек ул ди? Кама ин анзалнаху минас самаи фахталата биhi набатул ард. Ул ди күктән төшкән су шикелле. Дөнья тормышы, шушы хаят, безнең бу дөньяда яшәү ди, күктән ингән су шикелле. Жаңгыр шикелле. Тик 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 тик. Җиргә сеңә дә ди, һәм җирдә шунда үлән орлыклары белән буталып куя да, һәм бер үлән шикелле чыга. فَأَصْبَحَ خَشِيمًا تَذْرُوهُ الرِّيَاحُ. Һәм аннан соң алар бөтенесе саргайып, аларны җил өреп җибәрә. Дөнья тормышы. Дөнья тормышы шулай. Күктән жаңгыр жауды да, карыйбыз, җир яшелләнеп китте дә, бераздан карыйсың, саргайды да, җил өреп, бер нәрсә калмады. Менә дөнья тормышы шулай ди Аллаһ Тәала. Ва кана Аллаһу ала кулли шайин муктадира. Һәм Аллаһ Тәала бар нәрсәне үлчәп, бар нәрсә кеше җитеп, бар нәрсәне үлчәп, куеп, ясап куючыдыр. Аның бөтен нәрсәгә кеше куәте җитәдер. Al-mal wal-banun zinatul hayatid dunya. Mal ди. Һәм балалар шушы дөньяның бизәткечләре. Шушы дөньяның бизәткечләре. Мал
һәм балалар. Безнең кешедә мал булса, күңелләйме? Кешедә мал булмаса, балалар булса, бизәт кешеме? Рәхәт. Балалар булмаса, bütün кешеләр bütün кешеләр бер төрле булса иде. 60 яшьтә bütün кешеләр. Балалар юк. Тормыш ничек булыр, яймы? Күңелсез. Бизәткеч ди. Бу дөньяның бизәткечләре балалар һәм мал. Ягъни моннан шулай аңлыйбыз, без үзебезнең балаларыбызны һәм малларыбызны бу дөньяның бизәткеч буларак куллансак ярый, Аллаһ Тәгалә рөхсәт итте. Без шуның белән сөйнсәк ярый. Аллаһ Тәгалә безгә аны безгә бүләк биреп, шуның белән безнең дөньяны бизәп куйды. Кулланыңыз ди. وَالْبَاقِيَاتُ الصَّالِحَاتُ خَيْرٌ عِندَ رَبِّكَ ثَوَابًا وَخَيْرٌ أَمَلًا. Ләкин сезнең кала торган эшләрегез, сезнең кала торган изге эшләрегез Аллаһ каршында саваплырак һәм Аллаһ каршында өметлерәк. Ничек? Нәрсәдән? Мал һәм балаларга караганда сезнең изге эшләрегез саваплырак. Әлбәттә саваплырак, әйме? Кыямәт көнендә әгәр дә мәсәлән ахирәттә киләбез Аллаһ Тәгаләне, кыямәт көнендә, әйме? Мизан каршына киләбез дә әйтәбез: "Я Раббым Аллаһ, минем дөньяда 5 миллион доллар бар иде, мине җәннәткә куй." Нәрсә әйтә? Юк. Дөньяда бар иде, монда юк. Монда синең изге эшләр кирәк. Савап буларак синең бу дөньядагы балалар һәм бу дөньяда маллар синең тегендә савап буларак бик үк әлләни түгел. Әлбәттә, әгәр дә син изге балаларны үстердең, әгәр дә синең балаларың изге булды һәм синең малларың изге булды, бу икенче сорау. Ләкин монда гомумән әйтелгән, әйме? Мал һәм балалар бизәткеч, ләкин савап буларак сезнең изге эшләр яхшырак. Савап буларак. Һәм өмет буларак. Ничек ул өмет буларак? Менә без үзебезнең кешедә булган, мәсәлән, 1 миллион сумга өмет итәбезме? Өмет итәсезме? Менә кешедә миллион булса, автосалонга киләсез дә, автосалонга, әйме? Сезнең кешедә миллион сум бар, 2 миллион сум бар, әйме? Өмет итәсезме шушы акча? Хәзер миңа машина бирәләр шуның белән. Мин менә булай чыгарам да, миңа машина бирәләр. Өмет бар, әйме? Өметләнәсез. وَيَوْمَ نُيَسِّرُ الْجِبَالَ وَتَرَى الْأَرْضَ بَارِزَةً وَحَشَرْنَاهُمْ فَلَمْ نُغَادِرْ مِنْهُمْ أَحَدًا. Шундый көн килер ди, шундый көн килер, без ди шушы дөньяны тигезләп җибәрербез. Күз алдына китерегез, без бүгенге көндә карыйбыз, таулар бар, әйме? Чокырлар бар, диңгезләр бар. Кыямәт көне килгәч, Аллаһ Тәгалә әйтә: "Мин буларын бөтенесен тигезләп куермын, һәм син күрерсең, таулар кузгалып китәрләр." Ничек ул? Ничек ул таулар кузгалып китәрләр? Без бүгенге көндә карыйбыз, тау нинди зур, кая китсен ул, әйме? Булмый. Кыямәт көнендә бөтенесе кузгалып китәрләр ди. Һәм ди, без аларны бөтенесен торгызабыз. Biz аларны бөтенесен торгызабыз. Фәләм нугадиру минхум ахада. Һәм берсен дә калдырмабыз. Күз алдына китерегез. Кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә бөтен кешеләрне торгызды да, иберсе анда каядыр таш астында качып калган. Мөмкинме? Мөмкин түгел. Бөтенесен ди. Берсе дә кача алмый, бөтенесен нитәбез, бөтенебезне күтәрәбез ди. Берсе дә качмас. Ва уриду аля раббика саффан. Һәм сез Аллаһ каршына саф-саф басачаксыз. Лaqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra. Һәм сез минем янына килерсез, ничек мин сезне беренче мәртәбә бар иттем. Ничек сез бу дөньяга килдегез? Без бу дөньяга килгән вакытта нәрсәдә килдек? Нинди машинада? Нинди кием киеп килгән идек? Нинди костюм?
Bir нәрсәсіз. Нинди пиджак Bir иде? нәрсәсіз. Нинди медальләр бар иде? Берсе дә юк. Biz bu dünyaya келгәндә ана карныннан чыктык та, кыямәт көнендә Аллаһ каршына шулай ук басачакбыз. Шәп-шәрә күз алдына китерегез. Кем Гайша анабыз сорады Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва саллям, ничек инде анда ни ир-атлар, хатыннар бөтенесе шәп-шәрә торырлармы дип сорагач, Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва саллям әйтә, кеше шул кадәр куркып торыр, башкаларның шәрә булуына бер кемдә дә карамас. Шул кадәр куркыныч көн булыр ди. Бәл заамтум аллан наджаля лакум маугида. Бит сез бит аяк терәп торадырыгыз, юк, Аллаһ Тәала безне янынан торгызмас дип. Бармы андый кешеләр? Бар. Без Совет Союз заманында үстек, безгә ничек өйрәттеләр мәктәптә. Бер тапкыр яшисез дә, аннан соң сез бары тик шигырьләрдә генә, тарихта гына каласыз. Шуның өчен бу дөньяда яхшы яшәгез. Ислам безгә нәрсә әйтә? Юк. Үлгәннән соң сезне җуалар да, кәфенлеккә төрәләр дә, җиргә төшерәләр дә, күмеп калдыралар да, сез анда эшереп бетәсез бөтенегез. Бөтенләй илләмәгәр соңгы сөяккә кадәр шереп бетәсез дә, һәм кыямәт көнендә Аллаһ Тәала сезне шушы сөяктән янынан торгызып куя. Ва вудиал китаб. Һәм китаплар таратылыр. Ягъни күз алдына китерегез. Аллаһ Тәала кыямәт көнендә башта җирне тигезләп җибәрә, таулар кузгалып китәләр, бөтен кешеләрне җир ишеннән Аллаһ Тәала чыгара, бөтенесен саф-саф шәрә килеш торгызып чыга, һәм һәрберсенә китап кулына тоттыра. Нинди китап? Нинди китап бирелә? Нинди китап бирелә? Гамәл дәфтәре бирелә. Гамәл дәфтәре. Безнең ике фәрештә утыра, әйме? Ике фәрештә язып баралар безнең бөтен эшләребезне. Ничек язалар белмибез, әйме? Бүгенге көндә ул 100 еллык, ул безгә әкият кебек ишетеләдер, әйме? Бүгенге көндә һәрбер кешенең кесәдә флешка бар, әйме? Менә мондый гына флешка, бәләкәй генә, аның эчендә нәрсәләр генә язылмаган, әйме? Телефон эчендә, әйме? Телефон эчендә дә бәләкәй генә мондый ни әллә нәрсә микросхема, әйме? Аның эчендә әллә нәрсәләр язылган. Менә монда фәрештәләр безнең бөтен тормышны язып баралар. Менә бу китапны кыямәт көнендә Аллаһ Тәала безгә тоттыра. Һәрберебезнең китабы үзенеке, әйме? Тоттыра да. Фатарал муҗримина мушфиқина мимма фиһи. Һәм син күрерсең, гөнаһкар кешеләрне, начар кешеләрне күрерсең, куркудан titrәп торырлар. Шушы китапны кулда тотып, titrәп торырлар, калтырап торырлар. Шушы китапка карап, ва якулуна я вайлатана. Алар әйтерләр, безгә нинди хәсрәт, безгә нинди кайгы бүген. Ма ли хазал китаб. Бу нинди китап микән? لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. Аның içində бәләкәйе дә, зурысы да бөтенесе язылган. Бәләкәй нигә кадәр, әйме? Хәтта безнең фикерләр дә шунда язылачак. Күз алдына китерегез. Әле гөнаһлар түгел, кемдер анда урлады, кемдер нәрсәдер эшләде түгел. Фикерләргә кадәр бөтен нәрсә язылачак. Шундый китап. Шуның өчен бу гөнаһкар кешеләр шул китапны кулына алгач калтырап торырлар. Куркудан. Бу нинди китап? Моның эчендә бәләкәе дә бар, һәм кабиран, һәм зурысы да бар. Күз алдына китер. Зурысы да шунда. Һәм шушы китапны тота да карый, анда бөтен аның начар эшләре язылган. Изге кешеләрнең шушы китапны алгач, бу китапны алгач сөенәләр, әйме? Карале, мин менә монда ул көнне кешегә рәхмәт әйткән идем, менә язылган. Карале, бу кешегә ярдәм иткән идем, менә язылган. Карале, мин ул көндә намаз укыган идем, менә язылган. Шуннан ул китапны изге кешеләр, хәерле кешеләр үзенең китапларын кыямәт көнендә тоттыргач, алар аны күреп шатланып торырлар. Аллаһ шөкер, минем шундый китап дип.
وَوَجَدُوا مَا عَمِلُوا خَاضِرًا. Алар шушы китапта бүтін нәрселәрне табырлар. وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا. Һәм Аллаһ Тәгалә, синең Раббың бер кемгә дә гаделсезлек кылмас. Ничек ул? Кеше яхшы эшләр эшләде дә дөньяда һәм бар җәһәннәмгә. Буламы? Юк. Бик тә мөмкин. Да, безнең илдә бик тә мөмкин. Бу бит безнең ил түгел. Бу Аллаһның иле. Бу Аллаһның иле. Аллаһның илендә. Менә шуның өчен әйтә бит Аллаһ Тәгалә. Безнең дөньяда без берсенә дә zulüm, берсенә дә гаделсезлек күрсәтмибез. Берсенә дә. Яхшылык эшләп яшәде икән, изге күңелле булды икән, җәннәт. Һәм начар кеше, әйме? Без килдек тә сезнең белән Аллаһ шөкер намаз укыдык, гомер буе садака бирдек, кешеләргә ярдәм иттек. Без җәннәткә керәбез, карыйсың монда гомер буе шәкелек кылган да, безнең белән җәннәткә керә. Мөмкин түгел. Хәзрәт, җир өсте бит менә булай бара. Аха. Кешенең тормышы да шулай бара. Бәлки ул менә гүл әйбәтлек кенә эшләп барган, менә бер заман тайпылган да киткән, начаррак эшләгән. Ансы ничек була? Ох, рәхмәт. Исемегез ничек? Мөнир. Мөнир абый, бик яхшы сорау бирдегез. Бик яхшы сорау бирдегез. Безнең сөекле пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, бер шахта ди кеше гомер буе начарлыклар кылып соңаннан соң бер генә изгелек кыла да җәннәткә кереп китә, һәм шулай ук гомер буе яхшылыклар эшләп бер генә шәкелек кылып җәһәннәмгә кереп китә торган кешеләр булыр диде пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям. Дөрес әйттегез, Мөнир абый. Но моны галимнәребез ничек аңлаттылар? Бу кешеләрнең, мондый кешеләрнең Аллаһ Тәгалә әгәр дә кеше изгелек кылып яши икән, чын күңелдән, Аллаһ Тәгалә аның соңгы сулышларын изге кыла. Әгәр дә кеше изгелекләрне начар ният белән эшләде, мәсәлән, берәр нәрсәне өмет итеп, мәсәлән, берәр кешегә күренер өчен рия белән әйме, мине күрсеннәр дә мин нинди изге кеше, шундый ният белән эшләде икән, Аллаһ Тәгалә аны соңгы мизгелләрдә шушы ниятләргә кайтарып, начар эш эшләтә дә и киреп китә. Һәм шулай ук киресенчә дә булырга мөмкин. Кеше гомер буе начарлык эшли дә, ләкин күңелендә моннан нык үкенеп, нык нитеп тора да, һәм Аллаһ Тәгалә күрә моның күңеле изге икәнлеген, һәм соңгы мизгелдә аны яхшы изге эш белән тамамлый да, һәм ул җәннәткә киреп китә. Шуның өчен әйткән: وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا. Бер кемгә дә гаделсезлек күрсәтмим. Хәтта безнең ишебездә булган фикерләр дә мөһим. Нәрсә эшлибез генә түгел, ничек моны, нинди ният белән, нинди фикерләр белән эшлибез, ансы мөһим. Аллаһ Раббыбыз барыбыздан да разый булсын. Аллаһ Раббыбыз барыбызга да шушы аятларга туры килеп, үзенең сөекле бәндәләрдән булырга насыйп әйләсен.